Национальные мелодии. Вчера я слышал, песню кто-то пел, ту, что народом нашим сложена. И я подумал, сколько грусти в ней, как беспредельно жалобна она. Она тревожит сердце, в ней живет татар многострадальная душа. В протяжных звуках 300-летний гнет. Горька она и все же хороша. Да, много тягот испытали мы, не сосчитать пролитых нами слез, но пламенную верную любовь напев свободный сквозь века пронес. Я изумленно слушал, отойдя от повседневной суеты земной, и возникал передо мной Булгар, и Агидель текла передо мной. Не вытерпел я, подошел к певцу, спросил, коснувшись бережно руки: «Послушай, брат, что ты за песню пел?» Татарин мне ответил: «Аллюки». Габдулла Тукай, Милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле. Әллә нинди зарлы, моңлы көй. Üzülеп кенә әйтеп бирә татар күңеле ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем, бардым җырлаучыга, дидем: «Кардәш, бу көй нинди көй?» Җавабында милләттәшем миңа: «Бу көй була», диде. Әллә